кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Бүгенге тапшыру герое үз гомерен тулысы белән диярлек, Абу Галисина һәм Гиппократлар белән инде күптәннән танылган. Ак халатлар һәм ак чәчәкләрне үз иткән. Пак, чиста һәм игелекле булуына хуп күргән медицина белән бәйле шәхес. Балалар табибы, педиатр буларак белем алган. Озак еллар башта республикабызның Кукмара район хастаханәсендә балалар табибы, ә соңрак Тукай районы Үзәк больница комплексының әлеге данлыклы хастаханәнең баш табибы буларак фидакар хезмәт куйган. Хәммәсендә 16 ел һөнәри бурычын үтәй. 2002 елдан гаиләсе белән яшәү өчен Татарның баш каласына күченеп килә. Казан шәһәр сәламәтлек саклау идарәсендә эшли, ә пенсияга чыгып лаеклы ялга китүгә табигатенә якын торган иҗат белән ныклап шөгыльләнә талантлы кеше. Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә? Аклы гызләр, аклы күзләр үткән, гомер үзен инде төсләрдә. Таныш булыгыз, хәзер инде якыннанрак диюм, тапшырубызның лаеклы герое Татарстанның атказанган табибы Зиннур Мортаза улы Закиров. Булдыклы татар улы, хайран кыю кешеләр аның хакында күпле. Замана сулышын тыя белүче көчле профессионал. Тәвәккәл җитәкче иде ул заманында дип дәвам итәләр икенчеләре. Тапшыру дәвамында әйткәннәргә дәлилләрне ишетеп күрә һәм үзегез дә тыя алырсыз дип ышанып калабыз. Тамашачы. Иң әүвәл Зиннур әфәнденең зур итеп башкарган эшләре хакында кызыксыны гале. Кайсыларын горурланып искә алырга теләр иде икән ул бүген? Нойла сансыка чырлык әйберләр әстүгел сүздә ялансы. Иң беренче инде мин дә үземнең менә медицинага китүем белән бик шат. Миңа улы юлга чыгарды. Мин башта инде медбрат булып эшләдем, укыганда ук инде. Аннан соң балалар врачы булып инде күп марак иттек. Балалар врачы булып эшләү бик олы мәктәп булды ул. Анда 60 мең халык районда, 20 мең бала, беткәнче ике врач, көн-төн без больницадан чыкмыйсың инде. Бик яхшы. Рыянга, типовой дип әйтик инде, теге ике бина төзүдек, ул инде шын. Больница комплексы. Айе больница комплексы бул, бүтүнәй элек без килгәндә, бүтүнәй пишкә яга торган агач биналар. Яңа технологиялар, яңа мөмкинлекләр алды. Вот шулай әйбәт кенә эшләп ятканда инде министр чакыра. Сәламәтлек саклау министры Александр Дмитриевич Царегородцев. Ул әйтә, Зиннур, вот езжай в Челны, строить там надо больницу. Тәнзилә дә риза булды инде. Хатыным инде Тәнзилә. Ну, киттек инде, аны жердагы шикелле кулга кул тоташтык та киттек Чаллыга инде. Бик яхшы проектлар тауып, беренче проектны берләштереп, шулай итеп. Вот, шу больницаны түздек инде. Ул бик авыр булдан түзү. Инде туктыйсыз да килгәне инде күп вакытлар. Ну, нинди яхшы больница буласың, мен күз алдына китерәм, мин шуннан аерыла алмадым. Ул шуннан да бик уникаль больница булды ул. Ак күлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булы, саф күңелле каласы иде.
шул больниц ичинде шундай кичилле санаторий, шекелле шундай шундай реабилитация. У больницаларны түзү бир нерсе. Но анын бителе ишке халаты. Андагы теге ауруларга мүнөсөбөтлөр, анда коллективларны жыю, алардан жеңилей бир түгөл. 87-ci yılda çıkan idi Sovet Ministrov SSR'nin çıktı postanavleniyse. O novom hozaistnom mekhanizmi. Вот. O внедрении экономических методов управления в здравоохранении деген шундай постановление. Ол пиктин постановление еді. Ол революционный мына. Үш категория қатлау. Не қатлы қатлаулы ауыртуыны сен дау алысың, шул қатлы невраж көбірек ала. Зиннурның зурлап башкарган иштери хакында тәфсилләп сөйләгәнен тыңлаганнан соң, без героебызга сорауларның аның үзен шәхес буларак ачырга мөмкинлек биргәннәрен юлларга теләдек. Исемнәре Зиннур булгач героебызның сорауларының да бүген күбесенчә кызыга башланган сүзләре дип барганнарын сойладык без. Гадәттәге шәхескасы. Чираттагысы мондыйрак булсын әле. Әйдәгез. Зиннур замы әллә противмы? Ярар дип баш юнымы? Әллә юк дип кул сылтауны күп күрәме батырмышта. Кыска гына әйтеп әйткәндә, мин ике генә мисал китерәм. Менә безнең исполком председателе Тукайның районының бары инде. Фәзмович, ул мен әйтәдер. Районда бер генә кешене мин таңлата алмадым. Менә ул син дип әйтәдер. Тукай районының главасы. Вот, ул әйтәдер. Ну кире инде син ки. Әйтәгез, что мин дады бикс Сирәгә киткәнмендер. Ну, шаганай бер әйтә, мин теге. Булганай берне бит инде. Ә бу онлайн сыйфатмы? Юк дип әйтү. Ну, кирелек. Я, ул менә үзеңнең фикерең булып бит инде. Минем фикерем аңа бар. Мин аңа икенче төрле, мин аңа инде күптән уйлаган нәрсәләр ул. Шуңа күрә мин теге яраклашмыйсыз инде. Әйе, юк. Ул теге ни Туфан Миннуллин язылганча Шәршәмбе көнне җомга дип кычкыра алмады мин. Үзенекен үз итүче, дөрес сүзне өстен куючы героебыз, киң кырлы, күпне алдан күрә белүче, кыю һәм хайран тәвәккәл кеше дә булып чыкты. Инде күптәнге 90-нчы күп яклары белән тетрәндергеч һәм шул нисбәттән дингә дә салкын мөнәсәбәт тәрбияләгән, совет елларында ук үзе җитәкләгән хастаханәдә кыюлык күрсәтеп намаз уку мәшет һәм ширкәү бүлмәләре булдырган әнә. Шел тәләп тә карыйлар үзен түрәләр, ул чагында ябырга мәҗбүр итү теләгеннән чыгып, һәм катгы итеп тәкъдим ясап. Әмма үз сүзле, принципиаль һәм хайран куркусыз кеше үзенекендә тора. Кешегә чын мәгънәсендә сәламәт булу өчен аның эчке дөньясы, хис кичерешләре хакында кайгырту кирәклеген исбатлый ала. Шунысы куанычлы бу очракта. Бүгенге көнгә тикле Тукай район хастаханәсендә гөрләп эшләп килә әлеге игелек һәм изгелеккә тартып торучы дини урыннар. Күп санлы биредә булучы, сәламәтлекләрен ныгытырга килгәннәрне һәм Аллага ышанган хастаханәдә хезмәт куючы медицина хезмәткәрләрен дә куандырып дип, горурланып җиткерде безгә героебыз әңгәмә барышында. Инде зак еллар дөнья күргән Зиннурдан зирәк булу сырларын да ишетәсе. Акыллык бармы? И бар зирәк сүзе. Акыллы ул менә, мин аңлавымча менә, син акыллы. Акыллы син үзеңнең бер неңдә. Өлкәңдә. Менә бер теге бір учоны ябыша, менә нәк шуның буенча бара, шуның буенча бик акыллы була. Ә зирәк булганда, менә син шушы өлкә кырыендагы бөтен проблемаларны бергә яраштырып, син алып барган вакытта. Врачлар алар зирәк булырга тиеш. Зирәк булырга тиеш. Ул бит зирәклек акыл янына яңадан өстәлгән дигән сүз. Интуиция, логический уйлану. Әмма аннан соң авыртучының авыру тарихы, аның яшәү тарихы, матди хәле. Атап әйтсәк, менә бездә бар бик акыллы врачлар, алар каяндыр ишеткәннәр, укыганнар, ниндидер дару, французский. Минем бер аптекада бер мескен әбине күргәнем бар. Шуңа чиги сум тора инде ул французский дару. Ну, ул әбигә, әбигенең мескен ул аңа бөтен пенсиясен биреп шул дару алсын менде.
Ол бит инде мына ақылы ол врачның іштеуі. Но зиреклік түгіл. Та қалған бір нем бар менің. Ол кезде башлангыш класстарда ғана оқыған шақтар енді. Әте біле базарға кеттік та енді. От біле енді. Әте алды сиыр. Қайтырға шықты, қа сиыр бит әкірін ғана атлай. Қа әте айта, ұлым дейі, сен өзің алып қайтен дейімі дейі, сиырына дейі. Біз де оның адамы білен қайтып болмайды, біз қайта тұрамыз дейді. Бұлар мен типтерді түсіріп қалдырдылар шанадан. Мен енді ақырып жылап қалдым енді. Сиырда тоқтады, мен жылайын. Жылайын, мұны көп мен жылап болайын. Ана бір кім тыңламағанда мен жылап болмайын ұзақ енді. Ха, сиыр аптырап, қарап тұрамыз кім. Ақырын-ақырын яра отдай башладым, енді башладым. Бір заман алып, ешің алына қайтып көрдім дайынды, сиырын жетекләп. Әне шыққан әте, ой, мұна ұлыбыз нендей өскен, нендей не. Вот, молодец, нендей ұжыз. Базардан сиырлар ап қайта алып ұшылады бөйт деп. Әнді, менің менде қақойты өзіне көрі бір не. Ғырырлық кейсі. Ғай, ғырырлық ол, мен өзі бітіне өзімдегін. Мұна менің бірінші тапқыр өзіме шаныш шулдады деп ойлаймын мен. Мауақтырғаш мәлімет тұлы, көп тапқырлар құрмет боларақ ақ шешектеріні қабыл өткен ақ қалатлы геройбызға бағышланған, ерек түрлерінен арқылып, ағылып тұрған, яқты нұрлы хис кешірішлер тұлы телевизион хакені біргәләші бұқыны давам едік. Хан Туқай хайкәлі тересінден өтік. Иқтибарлы қараш нәтижесінде ашықлығанша, геройбыз ғымыры бойы Туқай білен енәші. Балашақта әтесі Зиннұрға ұйықлап кетер алдынан еш қына Туқай шығырларын оқытырған бола. Үсет үшкәш мәктепте аңлашыла ки, Туқай әсәрләрі программа бойынша қаралған. Өзіңіз білесіз, тамашашы достарым. Міне мәселен, музыка дәрісләрінден. Сыңырақ геройыбыз өзі іскә алған әсәр кімігін. Бұрынғы татар кие тәфтимләу. Абдулла Туқай сүзләре. Алдағы тұрмышына көз атса геройбызның, юғары білім алып, ұзақ қына көкмарада хизмет көйгеннан соң, Зиннұр әфенді зорлап хастахана түзетірге, хәм баш табиб вазифаларын башқарырға республикабызның мақсус дерсің нәк мұна Туқай районына белгілене. Бұ хақта енді біз әйтіп, өттік бүгін. Қазанға күшініп келгеш те Туқай білен ілімтәні хиш өзіме Зиннұр. Бірде яшау үшін фатирында хәтті Туқай хайкәлінен ерак болмаған орында Камал театрының бүгінгі бинасы тересінде сойлы. Хам шул орында енді зоқ еллар, сұңғы вақытта ижатқа бағышлап өзен көбісінше бақытлы, матур, ғымыр кешіра. Қызық, әне шулай ғымыры бойы Туқай білен кенеше бара геройымыз. Бұ өткеннер қойта базы еді көбісінше. Әміне бүгінгі күн білен бәйлі ой фикірләрі ниндейдірәк екен геройымызның. Зиннұрға бірнеше замана, бүгінгі замана білен дейім бәйлі сұрауларыны юлайбыз. Матур жауаплар алырға өзінден ниет қылып. Замана сұнылшын неше кетіп тұя қам еш жүмілі біләңіне аңлатып берілді кәні бізге. Бүгінгі замана сұнылшы біздің үшін яқын түгіл. Біз бар бір әне шол 60-шы еллар, 60-шы күшілерінің рухилығы менімше кеймін бара. Әйе, нешіктір біз тігі романтизм, жәлінде қиялылық, менімше қазір олай бір қиялылар көрінмейді, біз қиялы болған біз. Бүгінгі заман геройлары хәм анда ең яқты юлдызлары етіп кімлеріні көре екен Зиннұр әфенді? Біздің болған күшілер көп. Мен өзі біздің милеттен айтам, врачтар арасынан даған бек болған күшілер көп, әстігіл алар. Өзіміздің халқымызға қызмет еткен екен, аңа файда кетірген екен шол енді ол герой. Олар арасында мына сол жұлдыздар енді. 20 жыл мында Қазанда келіп орнаштық. Камал театры біздің ол ауыл клубы шекілдейді. Біз анда ойына бір 6-7 спектакль қарамыш қалмайды. Көп спектакльдеріміз 2-3 қарайды. Біздің театр ол фәлсафи театр. Ол ойландыра. Шәріқ фәлсәфәсіне құрылған. Мұна ол күші, күшіліктілік анда.
Ни, күндөлүк фәлсәфилекте анда салынган. Йылдызлы күкләрдән җиргә төшеп, хөрмәтле героебызның балачагына әйләнеп кайтсак, ул Кукмара районының Улы Яз авылында дөньяга килгәнлеген ассызлыкна бетәскелә. Ә язлар алар хәрешәк улы. Һич кенә дә кичкенә була алмыйлар. Шулай бит, дуслар. Миңа калса, әлеге ямьле шыры табигатьнең һәр шак зурлап. Бар булыннарда тирә-юньгә тараттып хуш исләрен уянган чәчкәләре. Көчле итеп юл алган ташкыннары. Тулы чиләкләрдән мөлдерәп аккан сымак, йөрәк түрләрендәге олуг матур хисләрне хәтерләтеп. Бар дөньяны дәртләндереп, якын тирәне яхшы мәгънәдә тетрәндереп, илһам чәчеп, киләләр безгә ел да алар. Язлар. Килешәсезме? Бәлкем нәкъ менә шул язгы илһамнар булгандыр төп сәбәпче Зиннур Закировның каләме туган авылы Улы Язы хакындагы китапларын язганда. Әлеге саллы, эчтәлекле, күп мәгълүматны үз эченә алган китаплар моннан берничә ел элек бер-бер артлы дөнья күргәннәр. Бүгенге көнгә аның кул астыннан каләм тибрәтүнең эшлекле нәтиҗәсе буларак барлыгы 12 китап нәшер ителгән инде. Төрледән төрле алар. Берсеннән берсе кызыклы темалар ачып бирәләр. Сәламәтлек саклау өлкәсеннән Майо здравоохранение исеме астында дөнья күргән саллы гына җитди фикерләрне үз эченә сыендырганнан башлап, җиңел һәм шаян итеп язылган туган як мәзәкләрен җыеп туплап, якташларга бүләк ителгәннәренә тикле. Бу ки зур кукмаралар кие, менә Гыймулла бабай гармунда уйнап, Мәдрибанат әби безнең җырлы идеяе. Әмне иҗатның башка төре гармун баянда уйнап, көйләр киләүдән героебыз гомре буе аерылмый яши. Фатирында да аның әне моңнар сузыр өчен иркенлекне үз иткән атларның сыннары янәшәсендә үк махсус урыны да булдырылган. Яраткан тормыш иптәше Тәнзилә белән күп кенә халкыбыз иҗатыннан торган музыкаль әсәрләрне уйнап, тасмага, видеога яздырганнарлар биредә. Җырлы моңнар ярдәмендә күңелләрен уятканнар, тибрәткәннәр, тормош кичергән. Кызганыч бүген юк инде янәшәсендә яраткан кешесе. Вакытсыз авыру сәбәпле героебыз югалтаны берничә ел. Шуңа да Закир әфәнде сагынып сөйгәнен, сагышларын онытып торыр өчен дә ала инде хәзер кулларына уен коралын. Ә хатыны белән берләштергәне героебызны игътибар белән күз атсаң, биографияларына шәхесләрнең хайран күп монда. Тормышка, яшәешкә бертөрле караш. Икесенең дә иҗатка хөрмәтле мөнәсәбәте, ихластан татар җанлы булулары. Ә төптәнрәк карасаң, бөтенләй кызык бериде. Икесе дә 9 балалы зур гаиләдә үскәннәр. Икесе дә 4-нче бала буларак дөньяга килгәннәр алар. Әти-әниләренә ышанычлы терәк, якты бер бүләк буларак. Икесенең дә әтиләре иде кешеләр булганнар хәтта. Безнең тарафтан тирән хисләр тирәсендә шаяру һәм шуклык тулы тапшыруда Близ Апрос, ягъни кыска сорауга кызу җавап уенын уйнап, күңелләрне күтәрмәсәк, дөрес булмас дип табылды бу юлысы да. Исегезгә төшерәм, Зиннурга юлланган һәр сорау махсус әзерләнгән һәм зыга башлана. Зәйтүн майы һәм зәмзәм суы турында табип буларак ниләр җиткерә алыр иде икән безгә, Зиннур әфәнде? Судан дагын изге теге бизге хакта гала бүлек иткен изге бер жок. Зәйтүн җимеше иң бай булган җимеш ул. Аның майы да бик файдалы. Күп авырулардан кулланыла. Тагы бер сәламәтлек белән бәйле сорау үзегезгә. Зиннур Закировтан зихен хакында берничә көчле фикер ишетәсе. Тамашачыларга да кызык булырга тиеш дип уйлыйм бу. Ну зихен күгә бирелгән улы байлык инде. Ну зихен ул теге... Зихенен кеше алса диләр. Ул бер туктап калган нәрсә түгел, зихенне һәр вакыт эшләтеп торырга кирәк. Эшләгәндә генә ул саклана, эшләгәндә генә ул кешегә, киңәя, арта. Киләсе сорауыбыз Зиннурга.
yüreklerge dova bulurday zekat hakkındadır. Zekat bitindi ol kişi, kişilerge yerdem iterge deyir. Kişini kişi itip saklaytırgan eyvir ol. Kişiliknin kileşegine bir ümit biretirgan eyvir ol. Zinnur'dan zeyge bulganı var mı? Bulganım var zeyde. Ol, elmet kabarışlayı biz. Zeyşe, zeynin biz ne yürüdürük, onda yakın dostlar. Yaşıdırık. İşte zey bir motor, bir kürkem cer. Dağı bir şul yollar edgende şirar zatlar bilen beyle soram. Zinnur, zimagurlar hakkında neler bile hem jitkire alır edeyken bizge? No, zimagurlılık indi ol. Әлікі заманларда көп болған әйбер, бір жерден бір жерге күшіп, шақтылардан нелерді әшіліп, семьяларда құралмаған, түпләлі ешет алмаған, шыларын зимагур дегенлер енді. Олар бір қиялы күшілер енді, дәрвешлер шығылды. Зиннур зоопаркта соңғы тапқыр қошан болды да, хәм нинди жан иелерінен дағы сұқланды екен. Йоқ, зоопаркта енді ұлы зоопарктарда көптен болғаным жоқ енді. Көкмара қайтқанда Тілешіде бір туған ауыл деген анда бір қиялы кіші зоопарк ұйыстырған. Анда құстар, үйе, атлар. Мен енді мына шунда тоқтап біз бір тоқтап аламыз. Міне, бір ол жеріндегіне шынды матырғана сапарға сағанда. Шынды қиялы кішілер бар бізді. Таштамен шатланам, аның қаршындағына отлар. Отлар ғымырлы юлдашы герой бізді. Енді иқтибары қызны үйінәліптік де бұғай. Тамашашым, фатырдағы гармон боян ұна өзәге береді нәқ мінә шул мауығы нәтижесінде барлыққа келген көп санлы сыннар енішесінде ұрын алған. Күвә отлар да бұрынғы мұңды кедәріні ішетіп сұқланудан тынсыз қалғанлар дейерсен. Көрігіз. Зиннур Закиров зұр машина айыларынан шетте тып-тыныш орында орнашқан үйерт фатырда еші. Зиннур әфендінің фатырындағы зал қунақ бүлмәсіндегі бір стенасы тулысы білән китаплардан тұра. Ә китаплар, китаплар алар білімге ұмтылыш. Алар хәр шақ үсішке етерілер. Көклер кібік, бейіклерге көтерілер кішілер. Зәңгәр көклерге қарап, нелер хақында ойлана, қиялана екен Зиннур әфенді? Зәңгәр көкте біздің өткен буынларының рухлары шында. Мен білем, олар көзетіп тұралар. Біз ол өткен буынларымыздың әтиенелерінің, әби бабаларының, туғанларының бұны. Көз қарашын тиязыз. Біз оларының алдында біз жауаплық сіздерге тиіш. Хәм тапшырубыз ахырында тағы бір ес кетмәлі қуанышлы күзәті дұслар. Білесіз нәрсе? Табиб геройыбызның өзі артынан ике баласы хәм үш ұнығы да барлығы алты сіретінен медицинаға юлалылар, хүнәр сайлағында. Ақ хадатлар кейіп біргелешіп, еш жылышалар алар. Біз келгенде мұнды үшірашу геройыбызның хүнәрі бойынша стоматолог Марселулы хызмет қойған табиблар ішіткен бинада еді. Ғырурланып таныштырды геройыбыз бізіне өз-өзінен барушы, ұшанышлы адымлар ясаушы, яқын, яқынлары білен. Мен халатны киіп тұрмайм. Мен халатны енді киген көп. Сәлемсіз. Мына менің ұлым, стоматолог ортопед, енді бік белгілі. Құлар, аның қызы Ләйлі, мына 5-ші курста медицина институтында. Аның малайы 4-ші курста медицина институтында. И мына Бузинфера қызым бұл алмады бүгін. Ол Көкмарада врач. Бұл менден соң мына екінші буын, үшінші буын. Мына мен есептеймін, біз даже ала алабыз, біз дүртінші буында дейіп. Менің әтенің әнесі, Бебе Ғайша, біздің ұлы Ясауылы Зоро, ол анда кіндік әбейі болған. Ұзақ еллар кіндік әбейі, ол енді бүтін кішік әбейі ердәмейтті әттірған болған. Шоңа көрі бізге ондан да көшкендір. Сіз неше көйлесіз? Кіші ақ халат кегеннен соң ол аның ішкі тұйғысына тәйсір ете меншіктір. Әлбәтті, тәйсір ете. Ақ халат кеген кіші ол енді аның көңілләрі де шиста боларға тейеш, ақ боларға тейеш. Олай ол бететіне кішіге ярдам ете.
Минем шундай нием бар, мен аңа шанам. Не врач профессиясы, ол буыннан бұғырынға барға дейш. Уз нұры болған исемесі Зиннур Закировның нұрлы яшайшы. Табип кішінің мәғнәлі хәм емілі өткенләрі. Бүгінгі күнде ақ халатын салып, ақ қағаз хәм қалем алып қолларына ғымыр етуші, ижады шақысының қазіргі тұрмышы білен танышу, аның яқынлары білен оралашу. Біз әті, бабай, сенен білен ұрланарыз. Бізнің мауықтырғыш телевизион хакая сізнің көңілілерге де хуш келгендір деген ұшанышлы тілекте қолабыз, тамашашым. Шушы орында тамашашы дұстарым, мен де бүгінгі өзіңіз білен хушлашып тұрам. Исен сау болған, қабаттан яңа қызықлы, сізнің білен бізнің иқтибарға лайықлы геройлар білен ұшырашқанға, қам рахатленіп, бүгінгідей матурлап қам жайлап қына ұрлашқанға қадар.